Ә сезгә кем ныграк ошый? Пальтома, Маратма? Миңа бигрәк Марат ошый. Безгә кирәк шул татар әкиятләр буенча безнең татар әкиятне, татар борынгы заманаларны, Габдулла Тукайны безнең шул әкият геройларын жаңадан балаларга күрсәтергә кирәк. Татарстанда бит ике дәүләт теле, рус һәм татар. И минемчә һәр кеше Белергә тиеш. белергә тиеш. Икенче дәвамның киносында, может быть, сез булырсыз соавтор режиссерның аннан. Хәерле көн. Свет, сез үзегез белән таныштырыгыз, үзегез турында сөйләгез. Мин Нуждина Светлана, миңа 15 яшь, мин 96-нчы гимназиядә 9-нчы сыйныфта укыйм. Татар телене кичкенәдән өйрәнәм. Ә менә сез мәктәп бетергәч кем буласыгыз? Килә менә нинди хыяллар, өметләр, аның турында уйлаган юкмы сезнең? Мин рәсем ясарга яратам, чөнки дизайнер булырга телим. Татарча хәзер сөйләшәсез, беләсез, менә сезнең кебек бер кыз бар безнең Солнце дигән мәктәптә. Ул бәләкәй балалар белән 1-нче класс, 2-нче класслар белән шундый үзенчә дәрес алып барып сөйләшеп, нитеп, анда сезнең опыт юкмы? Минем андай опыт юк. Сез язасыз бит тоже татарча инде, грамматика буенча. Жазасыз. А китап татарча укыйсыз? Укыйм. Бездә күп яшьләр татарча бик авырдан сөйләшсәләр дә, бик жараталар җырларга инде менә. Татар җырларын ул бер кеше татар җырларын җырлый башлагач, ул бик жаратып аннан соң җырлый инде аларны менә шулайрак. Урсалтаудан карлар яуган, бара миндек түз алмый. Үтайлар күнә зәйлән, суларында йөз алмый. Урсалтаудан карлар яуган, бара миндек түз алмый. Әйдә, сезнең белән бер уен уйнайбыз. Сез миңа 5-10 сүз бирәсез, мин аларга тәрҗемә ясайм. И мин сезгә бирәм 10 сүз. Татарчада? Мин сезгә әйтәм урысча, а сез әйтәрсез татарча. А аннан соң сез миңа әйтәсез. Менә ничек татарча була фиолетовый? Шәмәхә. Ничек татарча була суслик? Белмим. Голубое небо. Зәңгәр күк. Стена. Дивар. Коричневая. Көрән. Ну, ярар, ничия булсын. Икенчеләй очрашкач, әзерләнеп алыгыз инде. Ну, нигәдер Шамахайны бер кеше белми, ә сез беләсез. Менә сезнең дуслар бар мәктәптә, шулай бит инде. Менә шул дусларны ничек әйтер идегез сез татарча? Ул алар нинди дуслар? Игътибарлы, акыллы дуслар. Бик тырыш кешеләр. Шанычлы, сәләтле диләр. Әкиятләр татарча. Татар әкиятләре. Беләм. Менә без хәзер бар шундый киносы бар. Слово пацана ишеткән бар бит сезнең? Бар. Ну, вот. Шул слово пацананы китап язганда, ул безнең белән сөйләшеп язды инде. Безнең Мәскәүдә. Менә сез безнең сайтка кирегез, штаб татар. И шунда инде ул хәзер килде дә, бөтен кеше әйтә, аның продолжение кирәк. Шул ниндирәк икенче серия булсын дип, менә ул безгә шундый домашний задание и эшен бирде. Менә сез ничек ул киноны төшерергез и продолжение булса. Менә аны, например, менә безнең бер версия буенча инде дә, без теге ул слово пацананы, теге Гарри Поттер бар бит? Онда да бар 2 җегет, 2 кыз. Шулай бит инде. Монда да бар Марат бар, Пальто бар, Айгуль бар. Менә шул 3 яшьне шул Гарри Поттер белән бәйләп, значит, теге 3 башлы эт бар анда, шулай бит инде Гарри Поттерда. Шул 3 башлы этне теге ни булгарырга, Володя Адидас укытучы була мәктәптә, шундыйрак формада без хәзер шуны уйлайбыз инде. Бер вариант. Икенче вариант. Володя Адидас була Шурале, Болта дусты була
Марат пальто була шунда тоже әкияттә инде. Шул шуралилар җыелып, аннан соң шул мәктәпкә барып шул әкият нигә керә инде? Су анасы. Айгүл була су анасы, аның була тарак, шул таракны урлай Марат, а пальто барып, ул таракны алып, шул Айгүлгә кире бирә. Менә шундыйрак формада. Менә беренче вариант, значит, Гарри Поттер, Аватар, ниләр дип инде, или икенче вариант, шул Габдулла Тукай әкиятләре белән бәйләп. Менә ничек сез уйлайсыз, ничек менә кызыграк килеп чыгыр микән? Минемчә, икенче кызыграк. Менә сез әйткәнчә Габдулла Тукай, ул инде менә шул безнең әкият белән. Анда бер бик матур әкият бар, Кәҗә белән Сарык. Шул Кәҗә белән Сарык алар инде шул менә Марат белән Айгүл булалар, а копчыктан Аватар Володя Адидасның гел башын чыгарып кеше куркытып җибәрәләр инде. Безгә кирәк шул татар әкиятләр буенча безнең татар әкиятне, татар борынгы заманаларны, Габдулла Тукайны безнең шул әкият геройларын жаңадан балаларга күрсәтергә кирәк. Безгә кирәк балалар шулар геройлар турында үзара сөйләшсеннәр. Ә сезгә кем ныграк шулай? Пальтома, Маратма? Миңа бигрәк Марат ошый. Менә ул тоже безнең белән аралаша. Biz тоже алар белән элемтәдә инде. Шу менә Роберт Гараев килгәч, мин аңар хәзер әйтермен. Менә бар шундый татар теле белә торган Светлана Казанда дәвам булса, лучше Габдулла Тукай әкиятләреннән сюжетны син ал дип инде. Шулай әйтәм булып саңар. Ә сез бер нәрсә уйлап чыгарсагыз кич белән, шундый менә сюжет татар теле белән бәйләнгән, татар әкиятләре белән бәйләнгән, сез безгә аны җибәрегез тегедә. Менә сезгә дуслар әйтсәләр, Света, нигә менә татар телен сез өйрәнәсез, әйдә әле Китай теле кирәклерәк булмас микән дип әйтсәләр, сез ничек җавап бирерсез аларга? Татарстанда бит ике дәүләт теле, рус һәм татар. И минемчә, һәр кеше Белергә тиеш. белергә тиеш. Но менә татар теле ул бит барыбер, ул бит кухняда гына сөйләшкән тел түгел, шулай бит инде. Сез театрга барасыздыр, концертка барасыздыр, анда сәхнәдә артистлар, ниләр куллана инде. Менә безнеңчә татар теле менә, допустим, 100 елдан ул булачак бик теге элитный, аның белән сөйләшү ул бик зур дәрәҗә булачак. Менә сез татар телен аңлыйсыз, беләсез, ул зур, сезнең дәрәҗә зур, сез шундый бойлык ул. Шуңар сез бик дөрес эшләйсез, без бик куанабыз шундый сезнең кебек кызлар булса инде. Шуңар инде без сезне Мәскәүдә көтеп калабыз. Менә бүген нине карагыз, безнең сайтны штаб татар Москвы, да? Шунда обязательно все-таки сез уйлagыз, теге слово пацананың дәвам булырга тиеш. Тукайның геройларын шул кинога ничек сез уйлайсыз кертергә. Анда аның бит әле не пальтоның энесе бар, кыз бәләкәй. Шуңар без обязательно бер яхшы роль бирәйек сезнең белән. Аның әнисенә бирәйек яхшы роль, ә аның теге дусты инде полицейскийга тоже рольсыз калмасын ул. И нинең Адидасның әтиянисенә роль кирәк безгә. Шул Гарри Поттерның сез бергә инде кемгә нинди роль бирегәсез уйлagыз. И аннан соң менә анда инде бар шул Адидасның бар ике дусты бар бит анда. Менә шуларга да кирәк яхшы рольләр биреп инде. Шулай иттереп, анда бит бар Гарри Поттерның укытучылары бар. Бер бабай бар анда, бабайга да роль кирәк. Менә шуларга роль биреп чыгып, сез безгә алайпса жазыгыз. Biz şunlar anı biliriz Robert Garayev'ga indi. İkinci devamının kinosunda, siz bilirsiniz, sağ-автор rejissörünün anlatsın. Bir indi fikir yakşı bulsa indi. Bana kak dizayner nişk siz kuraysiz alardı. Yara sizge huzur rahmet, uğuşlar sizge, saytlarga bizge kiriniz, xotlar yazınız, konakka Moskvaga keliniz. Sizge rahmet, sağ olun. Yara uğuşlar sizge.